Безнең җиребез, безнең телебез монда. Безнең әниебез Татарстан. Татарстан шушы татар планетасының үзәге булуы үзе бер горурлык. İslam dinin devlet dini итеп kabul etkeni bizge 1100 yıl үтте. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ата-бабаларыбызның изге җирләренә килүе үзе бер бәхет. Хисләрне әйтеп бетерлек түгел, дөресен әйткәндә. Кичә генә каушап калдым. Бу кадәр кеше күздән яшьләр чыкты. Бик шәп. Рәхмәт. Кем безне вот монда бу конгресска приглашение булып безне алдылар каршы. Монда килгәндә өйгә кайтасың. Монда килгәч, бездә бик матур, бик әйбәт, бик күңел монда. Ростовта булсак та шул милләтне югалтмыйбыз. Без татарлар. Шун белән шатланып баш күтәреп йөрибез без татар дип. Халкымны алга. Без бергә, без булдырабыз. Мир вашему дому, алга. Первый мен әйткем килә руководство бөтен дөнья татар конгрессына, что действительно алар шундый мероприятияны уздыралар. И бик зур рәхмәт әйткем килә от имени нашей делегации президенту Татарстана, то, что действительно он поддерживает bu начинанияларны и действительно хәзерге вакытта бу эшләр, бу нәрсәләр бик кирәк. Бердәмлек халкныкы. Это зур әтергә кирәк. Ну, байлык. Вот. Яны кирәк безгә сакларга. Монда кемнәр генә килмәгән, аларның һәр берсе татарның милли тормышына кирпич нигез игән кешеләр. Аларны 30 ел эчендә үзләренең күңелләрен, җаннарын биреп татарга хезмәт иткән кешеләр. Мин конгрессда беренче көннән үк без үзебездә милли мәдәни мөхтәриятне оешмаларны 1989 елларда ук оештырган идек. Без 30 еллыкны үзебезнең Пермь краенда күптән үткәрдек. Нигә дип әйтсәгез, Рашид Файзрахманович Ягафаров туган якларында милли хәрәкәтне конгресс оешканга хәтле үк оештырып киткән иде. Шуңа күрә безнең барысы да менә шушы 30 еллык тормышыбыз күз алдымда. Рәхмәт сезгә. Какой Миниханов молодец. Вот столько народу собрать. Почему? Мы и так дружные, а тут еще дружнее, еще сплоченнее все стали. Ну как это такой вот труд, радость, мир вот не передать нашим татарам, которые живут за границей, шит илләрдә, чтобы какой-то у них был вот стимул жить дальше. Рухи үзебезгә азык, шунда менә нәкъ чит илдә яшәгән татарларга менә шундый чаралар җитми, алар тансак. Меңнәгән чакрымнарны узып, Россиянең төрле төбәкләреннән, чит илләрдән милләттәшләребез Казанга килә. Без тарихи вакыйга шаһитлары. Казанда Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды. Монда Россиянең 76 төбәгеннән 35 якын һәм ерак чит илләрдән 1500 делегат катнаша. Быел съезд Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына багышлана. Делегатлар инде 3 көн эшли.
Birinci gün onlar Pişen bazarında buldular. İkinci günü Bulgar jıyınında, bugün Kazan Expo Күргәзмәләр үзәгендә. Монда iş Milli Şura утырышы белән башланып китәчәк. Устав негізінде Milli Şura эшләде. Мен инде иң зур рәхмәтләремне җиткереп, съездда уңышлы эшләүләребезне теләр идем. Мен риза бүгінгі күнгә, что бу җыелышның бу безнең аксакалларның эше диергә була. Менә аның жизнь циклы бүгенге менә бу хәлгә җитте, бу дәрәҗәгә җитте, уйлап кына карагыз. Алдагы көнне бөтенебез таянып бер-беребезгә эшли алырбыз. Конгресс белән эшлибез әкрен генә, потому что үзебезне татар телене сакларга кирәк авылларыбызны. Конгресс безгә булыша алыктан, беткән җитәкчеләр безгә киләләр. Бик яхшы хәзер то, что безне Конгресс цементирует еще җитәкчеләребез белән, илки җитәкчеләребез белән, губернаторлар белән. Беткән мероприятияләр безнеке хәзер уза под эгидой Конгресса. Üniversite iş alıp barabız, jide beylem, nesil beylemi, yılışıp uzdurabız. Bu bizim tarih. Şahslar biz, şahsın müze, vayla hanesi takviye. Bir meydan, bir площадка буларак актуаль сорауларны күтәрү өчен ул безнең өчен милләткә бик кирәк. Чөнки без күп сөйлибез, үткән заманнарны гырланабыз, үткәннәр белән, әмма үзебезнең киләчәктәге урынны табу, ул әгәр дә без бердәм булмасак, ул без аны булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә без горур халык булдык, әмма киләчәктә булуыбыз ул бөтенебезнең кулында. Шуңа күрә шушы җыелыш ул бик актуаль һәм үзе вакытынча. Мен хәзер утырдым предприниматель секциядә, анда шундый сүзләр әйтәләр, ничек җыелышка, ничек акчалата инде җыенышка, булышка ничек. Потому что булышка кирәк не только бит кемнең акчасы юк, хотя бы даже татар школны ачарга бәләкәй школны, даже классны, ана барыбер акча кирәк бит, түләргә кирәк. Бүтін Dünya Татар Конгрессының 8-ші съезді үзенең эшен дәвам итә. Мондагы рух искиткеч. Тагын шунысын әйтү мөһимдер. Монда 100дән артык журналист эшли. Билгеле инде ТНВ Яңа Гасыр телерадиокомпаниясы турыдан-туры эфирда алып бара, төрле тапшыруларда да яктыртылачак әлеге вакыйга. Хәтта монда яңа проект та башланды. Хәерле көн, милләттәшләр. Безнең студиябызның кунагы Гриф Хайруллин, Гриф әфәнде, сәламлыйбыз сезне. Исәнмесез? Бик ялкынлы чыгыш ясадыгыз. Менә сезне бүген татар милләте язмышында нәрсәләр борчый, шуннан башлыйк әле. Егәре бар бу халыкка. Аллаһка шөкер, халкыбызның көче бар. Татарстаным минем, газиз җирем, таянышым, көчле рухым син. Син балкысаң, мин дә балкып үсәм. Сиңа тугры булган, газиз балаң бит мин. Менә шулай очрашырга, күрешергә сәбәпләре табылгач, безне чакырып алган Татарстаныбызга, безне хуплап, барлап торган Татарстаныбызга мең рәхмәт. Венгриядан килдем, Будапештта Әлифба оешмасының рәисе булам. Зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Казанга келу бик шатмын. Для меня это большая честь. В настоящей политической ситуации это вдвойне приятно, что нас пригласили в Россию из Европы на такое большое мероприятие. 5 ел өчен күп информация җыела, күп үзгәрешләр, яхшы якка үзгәрешләр була. Шуңа күрә монда очрашып 5 елга бер тапкыр бик зур эш. Я, конечно, потрясена до глубины души, благодарна за возможность присутствовать на этом мероприятии, за организацию такого уровня и масштаба, за возможность ощутить вот эту связь со своим народом.
благодарна просто безумно. Үзебездән Мурманскийдан конгрессны 30 еллык белән котлыйбыз. Бик яхшы гына, оста гына яшәргә шул организациягә, конгресс татарга. Без үзебез тырышырбыз шул вклад ясарга, күп кенә безнең татарлар горурлык булсын яшәргә. Шуның өчен без тоже тырышабыз Алла кушса. 30 лет Всемирного конгресса татар – это огромнейшее легендарное движение, которое сплотило татар всего мира. Это, наверное, единственная, я скажу как татарин, организация, которая работает прозрачно, работает светло, потому что нет никаких притязаний на какие-то стереотипы, а есть желание сплотить татар. Вот мы то же самое, после того, как нас признала Российская Федерация, когда мы уже знаем, что мы идем к России, но мы приближаемся к нашему Татарстану. И мне бы очень хотелось, чтобы наши татары наконец-таки почувствовали мир и почувствовали, что у нас есть свой родной язык. Я всегда говорю, яратамсины Татарстан, татар-теле, туган-теле. Это для меня смысл жизни и смысл работы. Күп санлы милләттәшләребез, милләтпәрвәрләребез белән күрешәсе килде. Чөнки без бер рух белән яшибез, бер горурлык белән яшибез. Һәм барыбызда да татарлык хисе ул бик тәмле, бик татлы хис. Аны югалтырга язмасын Ходай. Шул хәтле зур хисләр, әгәр дә без бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә эшләмәсәк, безнең шәһәрләребездә шушындый зур эшләр алып бара алмаган булыр идек. Шуңа күрә безгә монда килү кирәк, алга таба татарларыбызны күтәрү, динебезне, телебезне һәм культурабыз, мәдәниятебез өстендә эшләү өчен шушындый чаралар безгә бик кирәк. Казанда зур вакыйга бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды дәвам итә. Бүген 2нче көн. Иң дулкынландыргыч көн. Чөнки бүген 8-нче съездның пленар утырышы. Анда Татарстан Республикасы президенты катнашачак. Hayırlı günler, исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Урыннарыгызны җайлап кына утырыгыз, эшне башлыйбыз. Пленар утырышта съезд делегатларына һәм кунакларга Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлавы җиткерелде. Шулай ук чарада катнашучыларга Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә әзерлек һәм аны уздыру буенча оештыру комитеты рәисе Марат Хөснуллинның котлавы тәкъдим ителде. Кунакларга сәламләү сүзе белән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев мөрәҗәгать итте. Кайда гына гомер итсәк тә, һәр вакыт ата-бабаларыбыздан килгән рухи бердәмлек көчен, халкыбыз көчен тоеп яшибез. Без киләчәктә дә үз тарихыбызны үзебез язарга, үз киләчәгебезне үзебез төзергә телибез. Киләчәгебез якты һәм бик күп буыннар өчен уңышлы булсын иде. Юллар сикәлтәле, исемебез барыр югары. Татар иле, яктыртып тор зинһар. Без үтәсе Ирак елларны. Тамам. Biz менә 30 ел ватанны булдык. Безне кем танытты дөньяга? Татарстан. Кем аның башында турды? Кем шу менә бу конгрессны безгә төзеп бирде? Кем шу 20 ел экономикасын аска төшермәстән күтәреп турды? Мен уйлыймын, сез таныдыгыз, исләдегез кем икәнлегене. Мен Темир абыйны ислим. Ираклардан, тарих төпкеленнән Болгар, татар булып калыкты.
Бір болык, тірі болык, ірі болык, ғамәлді һәм фикірді бір болык. Көңіліңізге хуш келген изге ғамәлләр тілейм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Білесіз, мен қойларға ғана барып шықсам да, сіздің үшін ғұрурланып қойтам. Міне шушы ғұрурлық хисләрім үшін, өзіңіздің ғұрурланырлық, матур ғәмәлләр башқарғаныңыз үшін, татлы фикірләріңіз үшін, үскәнігіз үшін, үрнәк болғаныңыз үшін, рәхмәт сізге, халқым. Хәзір сөз сізге. Бу дөньяда һәркем яшәү көчен, егәрен туган теленнән, милләтеннән ала. Бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезнең тарихи ватаны, йөрәге Казанда. Мәркәзебез үзәгендәге бөтен дөнья татар конгрессы һәрбер татарны җылытып, чакырып торучы яктыучак кыйбла ул. Сез безгә көч, дәрт бирүче, гөрләп яшә Татарстан, беренчеле бул, алдынгы бул. Без сезнең белән. Алга, только алга, без булдарабыз, Аллаһ үстә. Бөтен передачаларыгызны карап барабыз, яратып. Татар дөньясы гөрләнсен, безнең балаларыбыз, безнең тарихыбызның моң дәвамчылары булсыннар. Мин сине яратам, яратам, яратам. Тарихи кала, Касыйм шәһәре урамнары буйлап атлыйбыз. Совет әни булыр, дус ана булыр. Яратыгыз бер-берегезне, ярдәм итегез, артларны ташламагыз. Рәхмәт. Бик какая-то великого народа представитель. Вот сейчас чувствую. Ел травмуда яракын чыгышта, поэтому уже всякое накнаттым. Но тем не менее, башымда, күзімде, ерегімде, телімде бұл сөткіт менеке родной туган татар телі бар. Biz Tatarstan bilen bir adım barabız, bir adım Tatarsan atlaşla, ikinci adımını biz atlıyız. Şuna göre biz big şart, bizni kazanımız kadirlep tuta. Mine bir soru verdiler. Nişlepsin Etiyopya olayındı. Nersesine bu uyuşmağa torta dediler. Mine halkım torta. Halkım torta. Onu seveceğim. Ey Tatarlar, Tatarlar. Yuvalmasın kıyblalar. Bizim köşkün milletinden dilimiz dinimiz var. Ey Tatarlar, Tatarlar. Менә шундый булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Biz булдырабыз дип әйттек, булдырабыз. Менә бит республикабыз ничек бара, президентыбыз ничек тырышып эшли, бөтен команда. Инде әгәр карап барсагыз, илдә гомуми күрсәткечләрне алганда 3нче урында да, 4нче урында да, 1нче урында да, 2нче урында да шуннан да төшкән юк. Дәртләнеп, матур иттереп, барыбызга да исәнлек, саулык, хыялларыбызны бердәм булып тормышка ашырга кирәк. Без тотынсак булдырабыз. Рәхмәт. Хәзер Милли шура рәисе сайлау соравына күчәбез. Минбәргә Россия герое Свердловск өлкәсеннән Милли шура әгъзасы Юсупов Дамир Касим улы чакырыла. Рәхим итегез. Бүгенге көндә мин шуны әйтә алам. Мин пилот һәмәремнән күп әләшә хезмәттә очкычта уза. Но по моим наблюдениям за последние 5 лет летное время у Василия Габдулгаязовича Шахразиева намного больше, чем у меня. Бу аның энергиясе нәк башкарган эшләре күп икәнен раслый. Алдагы 5 елгада мин Василий Габдулгаязович Шахразиевны Милли шура рәисе итеп сайларга тәкъдим итәм. Hörmətli делегатлар, шура рәислегенә кандидатура тәкъдим ителде. Һәм инде Милли шура рәисе итеп тәкъдим ителгән Шайхразиев Васил Габдулгаязовын сайларга дигән делегатларның тавыш бирүләрен сорыйм.
тикшерегез, каршылар, битарафлар юк. Васил Гаязович, ихлас күңелдән котлыйбыз үзегезне. 5 ел нигезендә бергә хезмәт иттек. Аллаһ насип итсен, тагы алдагы 5 елда кулга-кул тотышып, президентыбызның ярдәме белән яңа үрләргә менеп, татар халкын мәңгелек итәргә. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Хөрмәтле съезд делегатлары, чакырылган кунаклар, дөрестән дә менә хәзер яңартык җитәкчене Милли шураны сайладык. Без барсында эшләргә риза. Әлбәттә, бүген бик күп яхшы фикерләр бирелде. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Минтимер Шәриф, сезгә бик зур рәхмәт. Бик эчтәлекле чыгышыгыз. Нинди юнәлештә, кайда без нәрсәгә игътибар итәргә тиеш. Әлбәттә, бу безнең Васил Гаязович белән урынбасарлары гына бер нәрсә эшли алмый. Безнең бөтен эшебез, менә без сезгә таянабыз. Менә монда иң актив делегатлар, алар монда урыннардагы активистлар бездән, без сезнең белән бергә шушы эшне башкарабыз. Шуңа күрә республика президенты буларак сезнең һәммәгезгә дә шушындый патриот булуыгыз өчен, шулай итеп, үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен күрсәткән хезмәтегезгә, сезгә һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Үзегезне саклагыз. Минтимер Шәриф әйтмешли, без булдырабыз, бергә булырга насип булсын. Мин кушылам, күп кенә монда тәнкыйтьләр дә булды. Без аны да кабул итәбез. Әлбәттә, без үзебезнең эшебезгә канәгать түгел, безгә әле күп эшләргә кирәк. Беренче чиратта гаилә. Менә әгәр дә без татарлар булып, үзебез гаиләдә телебезне куллансак, ул беренчесе. Икенчесе, без динебез. Менә дин, без бит дин әһелләрен ел сайын җыябыз. Безнең һәрбер мәчет ул барып намаз гына укый торган урын булырга тиеш түгел, ул шундый бер өйрәтү дингә генә түгел, бүтән гореф-гадәтләрне дә саклауга без бүтән чараларында кулланырга тиеш. Әлбәттә, бүгенге көндә менә 1100 ел элек безнең ата-бабаларыбыз ислам динен кабул итте. Быелгы елны менә сез шуны нитергә тиеш, бәяләргә тиеш. Быелгы елны, бу бәйрәмне бүтән Россия күләмендә президент Владимир Владимирович Путинның күрсәтмәсе белән эшләнде. Ул нәрсә? Ул менә безгә карата мөнәсәбәт. Шуңа күрә беренчедән безнең президентыбызга кул чабыйк, рәхмәт әйтик. Әлбәттә, Мараш Шакирҗан улы Хуснуллин, ул хөкүмәттә бик күп республикага ярдәм итә. Һәм оргкомитет җитәкчесе буларак зур эшләр. Һәм безнең дин әһелләре, без бүтән эшне бергә килешеп, сөйләшеп, әле безнең менә Раил Ганиттин белән Мәскәүдә зур чаралар үткәрәсебез бар. Шуңа күрә без үзебезнең бердәм булсак, без көчле булабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тагын бер вакыйга тарих битләренә күчте. 8-нче съезд үз эшен төгәлләде. Монда килгән милләттәшләребез рухланып кабат үз якларына кайтачак һәм тагын да күркәм гамәлләр башкарачак. Рәхмәт сиңа, халкым.